Республика танылған ғалим, тел білгіші, Татарстан һәм Россия фәннәре академигі, Татарстан дәүләт премиясы лауреаты Мирфатих Зәкиев белән хушлашты. Ул гомерен туган телне өйрәнүгә багышлады. 10 ел дәвамында ТССР югары советын җитәкләде. Соңгы елларда Мәскәү шәһәрендә яшәгән. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов татар халкының күренекле галимнең туганнарының олы хәсрәтен уртаклашты. Мирфатих Зәкиев Казанда җирләнде. Мирфатих Зәкиевны соңгы юлга озатырга туганнары, якыннары, дуслары, хезмәттәшләре, күп санлы шәкертләре җыелды. Татар халкының чын улы. Ул гомере буена туган телне, төрки телләрне өйрәнүгә багышлады. Тел белеме буенча 800-дән артык фәнни хезмәт авторы, ике теллелек, күп теллелек һәм тел-ара элемтәләр өлкәсендә фәнни мәктәпләр булдыручы. Мирфатих Зәкиев гомере буе туган теле, татар халкы милләте өчен җан атып яшәде. Ул гыйльми эшчәнчелектә үз концепциясын һәм фәнни мәктәбен булдырган кеше. Аның күпсанлы фәнни хезмәтләре бөтен төрки дөньяны билгеле. Кайчандыр бергә эшләгән хезмәттәшләрнең барысы да аның гаҗәеп эшкә сәләтен, игелеген, рухи халәтен биләп үттеләр. Мирфатих Зәки улы 10 ел ТССР югары советын, 2000 елга кадәр тел, әдәбият һәм тарих институтын җитәкләде. Ул гуманитар фәннәр өлкәсендә галимнәр өчен үрнәк һәм остаз иде. Бу кеше белән һәр очрашу үзенә күрә бер гыйльми мәктәп, тормыш мәктәбе. Бу кеше бер кайчанда буш сүз сөйләмәс иде, һәр сүзендә төпле фәлсәфи нигез ята иде бу кешенең. Һәм әлбәттә андый шәхесне югалту бөтен татар дөньясы өчен ул зур кайгы. Дөрес, республикабызның тел язмышы өчендә, аның милли язмышы өчендә көрәшүче галимнәребез дә бар. Алар бу эшне дәвам итәрләр. Улга озатырга килгән барлык кешегә мин туганнар исеменнән иң беренче чиратта рәхмәт әйтергә телим. Мәшһүр галим Казанның Самосырова зиратында җирләнде. Фәнис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.